Шатлык сөйләүгә шагыйрьгә килерме кемдә берәү. Шатлык канатлы заттан ул, кирәкмәй аңа терәү. Кешеләр килә шагыйрьгә, мәшәкать, хәстәр белән, кирпекләре осындагы тулышкан яшьләр белән. Барга мәлдә юатырга, шагыйрь да Алла түгел, телгәләп үк бирер иде йөрәге алма түгел. Калдырып китәләр аңа борчылу, әрнү яра, шуңа аның карашында моңсулык арта бара. Бер кич шагыйрь күзләреннән бөркелеп нурлар акты, гүя чулпан алдан калкып, сылтырап таңнар батты. Шагыйрь өйдә шундый бер тамаша булган икән, таянып килгән таягын бер кат онытып киткән.